вибачайте за затримку. Украина ішкі эшләр министры Арсен Аваков Харьков шәһәрендә җирле идарә бинасын басып алган Русия тарафлы протестчылар террорга каршы операция нәтиҗәсендә аннан чыгарылды дип белдерде. 70-кә якын кеше кулга алынган. Русия тарафлы протестчылар шулай ук Луганский һәм Донецкий шәһәрләрендә дә хөкүмәт биналарын басып алды. Воспользовавшись ситуацией, что весь личный состав начал тушить пожар. Беларусның Гродно шәһәрендә 5 елдан артык төрмәдә утырган оппозиция активисты Николай Автухович иреккә чыгарылды. Коррупциягә каршы эшчәнлеге белән танылган эшкуар рөхсәтсез корал йөртүдә гаепләнгән иде. Иреккә чыкса да, ул тагын 16 ай милиция күзәтүендә калачак. Русиянең Конституция мәхкәмәсе чит ил агентлары турындагы канун Конституцияга каршы килми дигән карар чыгарды. Карарда әйтелгәнчә, чит ил агенты нейтраль бер төшенчә булып тора һәм оешмага карата санкция дип саналмый. Чит илдән ярдәм алган һәм сәясәттә катнашкан оешмаларны чит ил агенты буларак теркәлергә мәҗбүр иткән бу канунны кеше хокукларын яклаучылар Русиянең цивил җәмгыятенә һөҗүм дип бәяләгән иде. Мәскәүдә президент Путинның кабул итү бүлмәсе алдында ялгыз пикет үткәрергә теләгән ханымны полиция хезмәткәрләре тоткарлады. Альбина Петрова сүзләренчә, ул Чернобыль казасында янгын сүндерүдә катнашкан кешеләрнең хокуклары бозылуына игътибар юнәлтергә теләгән. Апрель айында дөньяның иң дәһшәтле Чернобыль фаҗигасенә 28 ел тула. Молдова башкаласы Кишинәүдә йөзләрчә укытучы хөкүмәт бинасы алдына җыелып, хезмәт хакларын арттырырга, эш шартларын яхшыртырга таләп итте. Хөкүмәтнең хезмәт хакларын үзгәртми генә эш сәгатьләрен арттыру ниятенә укытучылар ризасызлык белдерде. Һөнәрчеләр берлеге хөкүмәт белән сөйләшүләр башлады. Гыйракның Басра шәһәрендә 3нче халыкара чәчәк күргәзмәсе уза. Гүзәл тамаша заманында Саддам Хусейн сарае урнашкан урында уздырыла. Басрадагы чәчәк бәйрәме Саддамны бәреп төшерүгә 11 ел тулуга багышланган тантана вакытына туры килде.